Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Олина Хисматуллина, исәнмесез? Жаяуда коляска белән дә үтеп булмый. 4006 йорты ишек алдында автомобильләрне тротуарларда калдыралар. Шәһәрдәшләр зары буенча урынга Мәрьям Файрушина чыкты. Шәһәребез педагоглары республика күләмендә ел укытучысы бәйгесендә җиңү яулады. Танылган укытучылар белән Ләйсән Ханова очрашып кайтты. Кеше яшьтән үк һөнәрләргә кызыксыну уяталар. Чаллы балалар бакчаларында Baby Skills чемпионаты старт алды. Тротуарлар автомобиль кую урынына әйләнде. Чаллы ТВ кайнар элемтәсенә 40-06 йортында яшәүчеләр шулай дип мөрәҗәгать итте. Куркыныч булса да машиналар юлыннан йөрергә мәҗбүрбез ди алар. Хәле кайчан үзгәрер һәм тәртип бозучылар белән ничек көрәшергә урынга Мәрьям Файрушина чыкты. 4006 йорты ишек алдында машиналарны тротуарга куялар. Биредән җәяүлеләр ничек үтәр, алар турында уйлаучы юк. Сәгать иртәнге 8 ярты тирәсе, тик автомобиль хуҗалары машиналарын алырга ашыкмый. Подъезд кырына куялар, тротуарга куялар. Әзрәк кенә дә үзләрен яратсалар, алай куймаслар. Кешене уважать итәргә кирәк, күршеләрне, ниләрне дип без әйтәбез инде. Мында кешеләр әйтәләр, пускай башта парковкалар куйсыннар, нитсеннәр. Әлеге проблема 40-нчы комплексның һәр ишек алдында да бар, ди җирле үзидарә рәисе. Тик биредә машиналар күп булу сәбәпле ул аеруча кискен тора. Әлеге машина кую мәйданчыгын 4006 йорты ишек алдында берничә ел элек булдырганнар. Тик әлеге парковка барлык машина йөртүчеләрне дә урын белән тәкъмин итә алмый. Просто при строительстве домов это надо было учитывать, мне кажется, места для парковки. А теперь уже каждым годом машины растут, количество машин увеличивается в семьях, поэтому я даже не знаю, как сейчас. Машина кую урыннары җитмәү проблемасын хәл итүнең бер варианты буларак шәһәрдәшләр йорт ишек алдында түләүле экопарковка булдырырга тәкъдим итә. Тротуарларга куелган автомобильләр өчен хуҗаларына 1000 сум күләмендә штраф яный. Хукук бузучыларны җаваплылыкка тартуга һәркем үз өлешен кертә ала. Моның өчен халык инспекторы мобиль кушымтасы ярдәмгә килә. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, кишаклыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Җәмгыять тормышын җайга салуда ислам диненең әһәмияте. Чаллыда шул исемдәге 4-нче халыкара фәнни-гамәли конференция үтте. Аның эшендә дин әһелләре, галимнәр, студентлар катнашты. Быел беренче тапкыр Казакстан һәм Азәрбайҗан галимнәре чыгыш ясады. Пленар өлештән соң делегатлар 5 секциягә бүленеп эшләделәр. Рима Султанова дәвам итә. Ак мәчетнең актлар залында бер буш урын да юк. Бу конференциядә катнашырга теләүчеләр елдан-ел арта. Төп максат исламның җәмгыять тормышына уңай йогынтысын күрсәтү, тынычлык дине икәнен исбатлау. Саламатсыздармы, татар халкы, набережный Челны или Чаллы қаласы. Конференция поднимает очень актуальные проблемы, потому что у нас в мире, в обществе идет деструктивное течение ислама, поэтому на конференции еще по секциям уже поднимаются некоторые вопросы: исламская педагогика, исламское образование, исламское воспитание. Ак мәчет мәдрәсәсе мөгаллимнәре һәм шәкертләре конференция өчен махсус мәгълүмати стенд ясаган иделәр. Ул ислам диненең татар халкының тарихына, мәдәниятенә һәм теленә тәэсире дип атала. Дин ул берләштерә. Дин берләштергәч, халык теге бер сүздә була, бер әйтегендә, олларның сүзләрен тыңлаган сәбәпле яшьләре ялгыш юлга кирип китмиләр. Ислам фәне, ислам әхлагы, ислам мәгарифе һәм башка мөһим темалар. Конференциядә 5 секция эшләде. Аларның һәр кайсында 15ләп фәнни доклад тыңланды. Чаллы һәм Казан студентлары 32 фәнни чыгыш әзерләгән иде. Бу конференция алар өчен фәнгә беренче адым да булып тора. Ел сайын конференция нәтиҗәләре буенча җыентыклар чыга, фәнни язмалар чыга, чыгыш ясаган галимнәрнең мәкаләләре басылып чыга. Шуңа күрә ул бары тик монда сүз булып кына калмый, алга таба фәнни хезмәтләрдә, укуда кулланыла. Конференция материалларынан торган җыентык белән Ак мәчет мәдрәсәсе, Ярчаллы педагогия университеты китапханәләрендә танышырга мөмкин. Рима Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар.
Татарстанның иң яхшы мөгаллимнәре шаллы мәктәпләрендә эшли. Казанда ел укытучысы республика бәйгесенә нәтиҗә ясадылар. Финалга барлыгы 60-тан артык укытучы чыккан иде. 7 сынаулардан соң педагог дебюты номинациясендә Анна Мифтахова җиңү яулады. Иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы исеменә озак еллар безнең телекомпанияда яңалыклар тапшыру редакторы булып эшләгән Фәридә Сабирҗанова лаек булды. Җиңүче мөгаллимнәр белән Ләйсән Ханова очрашты. Укучылар, исәнмесез? Бүген без сезнең белән бер бик кызыклы гына темага сөйләшербез әле. Бәхет ул нәрсә микән? Менә хәзер шул турыда уйлап карагыз. Иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы 30-нчы мәктәптә эшли. Фәрдә Сабирҗанова ел укытучысы республика бәйгесендә җиңү яулады. Йокысыз төннәр, борчылулар, вакыт җитмәү кебек катылыкларга да карамастан, конкурста катнашу матур истәлек булып күңелдә калды ди мөгаллим. Замана татар теле укытучылары алдына сынаулар куйды. Без калышмаска тиеш дигән фикердә шәһәрдәшебез. Ул кушырып утырга вакыт юк, алга таба эшләргә, эзләнергә кирәк. Әгәр дә синең дәресеңә укучың күзләре янып килә икән, димәк ул татар теленә дә аның кызыксынуы арта, аның мәхәббәте арта. Һәм бу өлкәдә әлбәттә укытучының хезмәте бик зур. Һәм мин шәхсән менә телем, туган телем саклансын өчен, аны киләчәктә дә балалар өйрәнсен өчен кулымнан килгән бар нәрсәне дә эшләячәкмен. Ребята, мы с вами взяли за руки. Что вы ощущаете? Теплоту. Теплоту. Анна Мифтахова педагог дебюты номинациясында җиңүче. Ул 76-нчы гимназиядә хезмәт куя. Быел яшь хезмәткәргә ел укытучысы бәйгесендә катнашырга тәкъдим иткәннәр. Әлеге номинация эш стажы 3 елга кадәр булганнар өчен махсус булдырылган. Нәтиҗә куанычлы. Шәһәрдәшебез җиңүче. На самом деле данное конкурсное испытание подарило мне неимоверный просто профессиональный рост. И это чувствуется, это заметно. Бәйге тәмам мөгаллимнәр өчен гадәти эш көннәре дәвам итә. Ел укытучысы бәйгесендә катнашкан коллегалары белән алар алга таба да элемтәне эзмәскә дип килешкән. Уңай тәҗрибә беркайчан да артык булмый. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Хезмәтне ярату кеше яшьтән үк Чаллы балалар бакчаларында Baby Skills чемпионаты старт алды. Безнең шәһәрдә ул беренче тапкыр уза. Бәйге яшь профессионаллар чемпионаты World Skills нигезендә оештырыла. Балалар бакчаларына йөрүче 5 яшьтән алып 7 яшькә кадәрге малайлар һәм кызлар үзләрен физкультура һәм спорт, төзүче инженер, ЮХИДИ инспекторы, ресторан бизнесы һәм тәрбияче һөнәрләрендә сынап карый. Бүген безнең иҗат төркеме яшь рестораторлар презентациясенә чакырдылар. Держите. Спасибо большое. Бәйге уен формасында үткәрелә. Ресторан сервисы төрендә катнашучылар өстәл әзерли белүләрен күрсәтергә тиеш. Иртәнге, көндезге яки кичке аш, хәтта бәйрәм өстәлендә булырга мөмкин. Күпләр өчен бу юнәлеш якын, чөнки балалар бу эшләрне өйдә дә күреп үсә. Я мою посуду там, еще накрываю стол, помогаю ей готовить, кушать. 25 бала. Киләчәк безнең бакчага 3 этапта бара бу конкурс. Бу конкурс беренче тапкыр безнең шәһәрдә. Ресторан сервисы төрендә 20-дән артык бала катнаша. Жюри өстәл әзерләүнең никадәр сыйфатлы булуына игътибар итә. Тышкы кыяфәттә, пөхтәлектә, иҗади якын килүдә югары бәяләнә. Я украсила стол красивой розой, чтобы пришли мои друзья. Я отрезала полоску и соединила их. Потом я начала делать глазурь. Выбрала цвет, взяла мою линию и начала на этой бумаге делать точки. Baby Skills шәһәр бәйгесендә тулайым алганда 96 бала катнаша. Һәр төр буенча 5 кешене сайлап алачаклар. Алар исә 29 мартта Ярчаллы көллиятендә узачак финалда чыгыш ясаячак. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Кисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Реставрация и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. Ждем вас 20 марта в молодежном центре «Шатлык». Внимание! 21 марта в ВЦ «Экспокама» пройдет выставка продажи «Все по карману». Носки от 20 рублей, футболки, майки, туники от 100 рублей, халаты, рубашки от 300 рублей, постельное белье от 350 рублей и многое другое. Ждем вас!